Кемгә биргәнемне әйтмәймен. 28 нче майда Төркия тарихында беренче тапкыр президент сайлавының икенче туры узды. Хәзерге президент Эрдоган 52 процент тавыш җыеп, киләсе биш елга да Төркия башлыгы итеп сайланды. Азатлык радиосы хәбәрчесе татарлар яшәгән Бөгерделек авылына барып, анда тавыш бирүнең ничек үтүен күзәтте. Татарлар бу авылга Себер якларыннан күченеп килә. Авылга нигез 1908 нче елда салынган. Ул Конья вилаятендә урнашкан. Авылда яшәүче 335 кешенең сайлауда катнашып тавыш бирү хокукы бар. Күбесе Эрдоган яклы, әмма бөтенесе түгел. Мәсәлән, Исхак Дөнмәс кем өчен тавыш биргәнен әйтмәде. Тик гаиләнең эчендә генә калады. Аилә беләте. Aynen. Гомәр Дүндәр Конья шәһәрендә башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшләгән. Хәзер пенсиядә, туган авылында яши. Ул үзгәрешләр яклы. Үз уйларын там уйлый алмаулары сүз конусы. Аның өчен 20 елдыр тигешмәйде монда да. Бер кеше казана. Ама бында бакалым иншаллаһ тиешер, хәерлесе. Яңалар килеп тагы да әйбәт кылу кирәк. Әйбәт кылмаса, аның китеп тагы әйбәт кыла торганның килүе тиеш. Уебыз ул. Җәләл Үтмиргә 74 яшь. Ул 40 ел Даниядә яшәгән. Пенсиягә туган авылына әйләнеп кайткан. Ул Төркия белән 20 елдан артык идарә иткән Эрдоганны Путин белән чагыштыра. Сездә дә бер кеше идарә итә, Путин генә түгелме сездә дә, яме? Бездә дә алай булды хәзер. Бер кеше ни дисә ул булады. Башка һич кем бер карар бирә алмайды. Нияз Яшин Бөгерделектә яшәсә дә, теркәлгән урыны, Конья. Шуңа күрә ул иртәнге сәгать алтыда ук 150 чакрым ераклыктагы шул шәһәргә барып, шунда тавыш биреп кайткан. Бер авылда бер үрәтмән, бер имам биш сәнәдән күп калса, китүе кәрәк, яңасы килүе кәрәк, тиешүе кәрәк. Aynı kişi күп kalmasa bulmaz. Менә Эрдоган дөньяда лидер шикелле бер şey булды. Дөньяда һич булмаган да 20 ел, 24 ел башканлык кылган. Алай түгелме? Бу телефоныңны син ник değiştirip торасың 2-3 сәнәдә? Değişip торады. Иске иде. Машина. Машиналар да андай. Һәр нәрсә андай. Değişip торуы кирәк. Күрәсез, авылда иске машина калмаган, иске һәр кемдә ике данә машина бар, ике данә трактор бар. Фермер Мәхмәт Ибраһим Дүндәр Эрдоган чорында халык яхшырак яши башлады ди. Ул Кылычдароглу Төркияне тотрыксызландырачак дип уйлый. Мәхмәт Дүндәр шулай ук илнең вилаятьләргә бүленүенә каршы. Тыныч Төркиябезне нигә аларга аралаштырайык? Аннары монда белмәйм, инде төшенерләрме, үзәк юнәтем диделәр. Ягъни шәһәрдә һәр шәһәр үзен юнәтсен дигән гәп бар. Күпләр Төркияне 25 әяләткә бүлеп, һәр шәһәрнең Америка шикелле мәсәлә, һәр шәһәрне үзләре юнәткесе киләде. Ул вакытта аерым чалайдылар. Авылда Реҗәп Тәййип Эрдоганга күбрәк уй бирәләр. Аны яраталар аны. Аның сүзләре тырышканлы, аннары ислам өлкәләренә, аннары дөньяга да болай ярдәм итүчеләр менән. Рәхмәтулла Куртаран Эрдоганның АК фиркәсе ягыннан күзәтүче. Үзе Русиядә сайласаң, сайламасаң да Путин җиңә дип сөйләсә дә, Төркиядә алай түгел. Монда сайлаулар дөрес, демократия ди. Россиядә инде сайлануда сайланса сайланмаса бу ойна Путин сайлана yani. Мин белмим yani. Мин ышанмыйм yani. Аннары мин туганнардан аннары Россиядә сөйләшкән дусларым без сайлагалы китмәдек ди. Zaten Путин үзе президент була дип. Бездә андай түгел, бездә алай һәр көне белән сая, төне белән саялар. Өч көн саеп шулай һәркез карап тора алай. ИИ партиядән күзәтүче булган Әхмәт Угур Гүрләр дә Эрдоган чорын Путин еллары белән чагыштыра. Тик аның фикере Куртаранныкыннан аерыла. 23 yıl Putin Rusya'da bir kişi bu tek başına. Bu neydi? Eğer seçim halk, vatandaş istemiyorsa bırakılması lazım. Bizim de burada yani 21 senedir, 21 yıldır bir kişi başta. Artık vakti doldu. Değiştirmek lazım. Кичке сәгать биштә сайлау сандыгын ачтылар. Күзәтүчеләр каршында һәр бюллетеньне чыгарып, кайсы намзәткә тавыш биргәннәрен игълан иттеләр. Бу вакытта сайлау урынына утызлап авыл кешесе тавыш санауны карарга килде. Нәтиҗәдә 213 кеше Эрдоганны, 72 кеше Кылычдароглуны яклаган булып чыкты, ягъни авыл халкының 74 проценты Эрдоган яклы.